Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Шоулда коронавирус белән авыручылар саны 300-ге җитә. Республика буенча 2000-нән артты. Тәүлек эчендә статистика ничек үзгәрде? Заводны обсерваторга алмаштырырга әзерлиләр. КАМАЗ хезмәткәрләре коронавирус белән авыруларны дәваларга таныклы калды. 5 ел эчендә Шоулда 700-дән артык ишек алды төзекләндереләчәк. Безнең ишек алды программасы ничек бара? Шоулыда соңгы тәүлектә коронавирус белән авыруның 8 яңа очрагы расланган. Татарстан буенча 84 яңа очрак теркәлгән. Шуларның 83 авырулар белән элемтәдә булган. Шулай итеп, республикада коронавирус белән авыручылар саны 2000-нән арткан һәм 2064 кешене тәшкил итә. Шоулда 15 майга коронавирус белән авыручылар саны 295-кә җитте. КАМАЗ хезмәткәрләре коронавирусы йоктырганнар белән эшләргә әзер. Кеше медицина персоналы сыйфатында аларны Ярчаллы шифаханәсендә обсерваторда эшләү өчен әзерләделәр. Тулырак мәгълүмат алга таба. Обсерваторда 70 урын әзер. Шифаханәдә шулай ук үпкәләрне ясалма вентиляцияләү аппаратурасы да каралган. Ул тәүлек буе бер үк вакытта 50 кешене кислород белән тәэмин итә ала. Персонал өчен саклау чаралары бар. Уровень ХБшная пижама. Затем идет одни штаны, вторые штаны, комбинезон, три слоя, халат, фартук, двойные перчатки, бахилы. Здесь 3 слоя, да, нарукавники. Ярчаллы шифаханәсе эпидемия белән бәйле вазгыять начарайган очракта COVID-19 белән ширләгәннәрне кабул итәчәк. КАМАЗ хезмәткәрләре медицина персоналына ярдәм итә алачак. Моның өчен алар медицина тикшеренүе һәм онлайн уку узды. Барлыгы 92 кеше әзер. Алар кеше медицина персоналы сыйфатында эшләргә рөхсәт белән медицина кенәгәләрен алдылар. У нас прошло сотрудник практически со всех заводов и со всех должностей, начиная от простых рабочих и заканчивая ЭТР-работниками. Поэтому говорить о конкретных специальностях невозможно. Там практически все представляют те или иные профессии и заводы, и подразделения, в том числе и даже генеральной дирекции. Ярчаллы шифаханәсе базасындагы обсерватор КАМАЗ хезмәткәрләре өчен генә оештырылган. Предприятиедә вирус ачыкланган очракта авыручы дәвалануга, аның белән элемтәгә кергәннәр обсерваторга җибәреләчәк. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шоулы йогышлау авырулар хастаханәсендә коронавирус белән зарарланган пациентлар өчен 88 яңа койка урын оештырылды. Алар кыска вакыт эчендә ремонтланган В1 блогында урнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Беренче пациентларны яңартылган В1 блогы шәршәмбе көнне кич белән кабул итте. Бирдә бүген COVID-19 белән 20 пациент дәвалана. Авырларның сәламәтлекләре уртача авырлыкта. Перераспределили, во-первых, пациентов, те, которые уже у нас лежали, то есть мы скучные, чтобы не было. И второе, это то, что поступили через приемный покой. Все пациенты, которые у нас находятся, они проходят плановые все, какие необходимы все обследования, назначается лечение, и врачи, медицинские сестры, они, можно сказать, круглосуточно за ними наблюдают. 20 квадрат метр майданлы палаталарда 4 кеше ята, кирәкле җиһазлар бар. Түшәк, кием салым өчен шкафлар, туалет, ванналар, вентиляция системасы һәм су өчен бойлер. Һәр пациент өчен үпкәләрне ясалма вентиляцияләү аппаратлары каралган. Кирәксә, тагын өстәмә урыннар булдыру мөмкинлеге бар. Все рассчитаны, все планы составлены. Те койки, которые вот сейчас на данный момент занимает инфекционная больница, точнее по площадям, мы еще можем дополнительно увеличиться. Хастаханәсе стратегик мөһим объект булып тора. Бирдә Кама аръягының 17 районында яшәүчеләргә медицина ярдәме күрсәтелә. Ремонтка карамастан хастаханәдә эш дәвам итә. Хәзер бирдә пациентларны кабул итү өчен 3 корпус эшли. Быел тагын бер корпусны реконструкцияләүне төгәлләү планлаштырыла. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Медикларга өстәмә түләү өчен Шоулыга 19 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу транш коронавируслы авырулар белән турыдан-туры элемтәдә торучыларга билгеләнгән. Исемлеккә беренче булып йогышлы авырулар хастаханәсе, 2 һәм 5 шәһәр хастаханәләре, сугыш ветераннары өчен госпиталь, ашыгыч медицина ярдәм станциясе керде. Әлеге өстәмә түләүләр авыр пациентлар белән элемтә вакытында башлап исәпләнәчәк. 3 ай дәвамында апрельдән башлап табибларга аена 80 мең сум,
Урта һәм медицина кіші персоналына 50 000 сум һәм 25 000 сум федераль түләү каралган. Ашыгыч ярдәм табибларына ойына 50 000 сум, фельдшерларга, шәфкать туташларына һәм машина йөртүчеләргә 25 000 сум. Татарстанда COVID-19 белән пациентларга ярдәм күрсәтүче медицина хезмәткәрләренә стимуллаштыручы түләүләр мәсьәләләре буенча кайнар элемтә эшли башлады. Белгечләргә сорауларны 8-843 231 79 40 телефоны буенча иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр биреп була. Шолыда безнең ишегалды республика программасын тормышка ашыру бара. Бу елга 100дән артык ишегалды төзекләндереләчәк. 40-нчы һәм 47-нче комплексларда төзелеш эшләре дәвам итә. Шәһәр мэры белән бергә әлеге микрорайоннар буенча безнең төшерү төркеме дә йөреп чыкты. 4001 йорты ишек алдында төзелеш беренчеләрдән булып башланды. Биредә эшләр апрель аенда старт алды. 36 ел эчендә әлеге ишек алды территориясендә бер тапкырда ремонт ясалмаган. Төзүчеләр 5 катлы бинаның бөтен периметры буенча эшлиләр. Тротуар конкретно вот в этом месте расширили. Сколько был, сколько стал? Он был 1,50 м, стал все 1,80 м. Расширили всего на 30 сантиметров, но позволяет, вот я сейчас стоял, наблюдал, людям уже спокойно расходиться даже втроем. Ишек алдында машиналар юлы киңәйтелде, җәяүлеләр өчен тротуар салынды. Ял итү зонасында гына эшләр тәмамланмаган. Биредә эскәмияләр һәм кечкенә балалар өчен мәйданчык булачак. Элек йорт буенда машиналар йөрү өлеше булган. Хәзер бу зона тулысынча җәяүлеләр өчен. Нәкъ менә бу үзгәреш канәгатьсезлек тудырды. Реконструкция проекты җирле халык белән очрашуда актив фикер алышуга карамастан, күпләр мондый үзгәрешкә бик шат түгел. До этого там порядка 20-25 машин спокойно парковалось. Это раз. И с другой стороны, туда сейчас не может подъехать ни скорая, ни, скажем, какая-то спецтехника, там, аварийной службы. Фурсаттан файдаланып, җирле халык шәһәр мэрына машиналар өчен юлны кире кайтарырга дип мөрәҗәгать итте. Подрядчы мондый карар турында халык үзе сораганын аңлатты. И была очень сильная загазованность, а двор не проветривается. И шумно, особенно в зимнее время, прогрев машин большого количества идет единовременный, да, утренний, вечерний, там час пики, понятно. И было пожелание, принято решение вынести парковочные места из этого кармана и организовать там зеленую зону. Ноэль Мәхдиев подрядчыларга җирле халык арасында кабат сораштырулар үткәргә кушты. Күбесе машиналар йөрү өчен сораса, төзүчеләр эш планын үзгәртәчәк. Шулай ук кирәк булган очракта җәяүлеләр тротуарыннан махсус техник үтә алачак. Моның өчен ныклы өслек һәм керү урыны каралган дип аңлаттылар. Әлеге үзгәрешләргә карамастан микрорайонда парковка урыннары саны артты дип билгеләп үтте подрядчы. Мы к 9 тысячам в этих дворах плюс дополнительно 2000 квадратных метров прибавили. И сколько дополнительно парковок получилось? 100 парковочных мест. Плюсом. Плюсом. Вот в этом дворе только. Да. Разве это плохо? И плюс вы видите, значит, 3200 дополнительно еще 3000 сделали. Төзелеш эшләре 47-нче микрорайонда да башланды. Биредә 4702, 4703 һәм 4704 йортлары ишегалларын төзекләндерәләр. Безнең ишегалды программасы 5 елга планлаштырылган. Бу чорда шәһәрдә 2014 елга кадәр төзелгән 700дән артык ишегалды төзекләндерергә тиеш. Тулырак мәгълүматны экрандагы сайтта яки 800 275 20 20 кайнар элемтә номеры буенча шалтыратып табарга була. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа юллар Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы каршындагы юл транспорт комплексын карап тоту һәм үстерү идарәсе дәүләт сатып алулар сайтына Раскольников урамында юл төзелешенә һәм Нариман порт урамнарын реконструкцияләүгә тендер игълан итте. Яңа юл Нариманов һәм Раскольников урамын тоташтырачак. Барлыгы 3 километрга якын юл ясау планлаштырыла. Эшләрне бу елның 23 ноябрена кадәр төгәлләргә тиешләр. Шул ук вакытта һәр эш төренә подрядчы әлеге эшләрне башкарганчыга кадәр 20 көн кала проектны тәкъдим итәргә тиеш. Төзелеш һәм реконструкция өчен Татарстан бюджетына 342 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 16 май көнне сәхәр 1 сәгать 16 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 38 минутта башлана. Ураза вакытында ярамаган гамәлләрдән тыелып торырга кирәк. Шуларның берсе гайбәт сөйләү. Кеше турында Рамазан аенда гайбәт сөйлибез икән, яисә берәр нинди дә начар гамәл кылабыз икән, ул вакытта ул начар гамәл кат-кат булып өстәлә, аның гынахы тагы да зуррак, тагы да күбрәк була ди дин белгечләре. Шуңа да гыйбәтне тыңламаска тырышырга кирәк, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Ветеринарная клиника «Второй шанс». Мы открылись по адресу: проспект Московский, 130Б, 5326. Телефон для справок 36 86 43. В честь открытия скидки. Хочешь зарабатывать больше или освоить новую профессию? Дополнительное образование с возможностью трудоустройства. Академия МОМО. Маникюрист, массажист, косметолог, бровист. Набережные Челны, 47 74 54.